balalarning qishi kanikul bizim için tekçilik için cevaplaşar deb hisoblaymiz bizlarni. Chunki biz balalarning qishi kanikulda yo'lin foydali ham yo'l yetarli etib uyushtirib deb hisoblaymiz. Shu ko'zda endi bizning qishi kanikulning har bir kuni bo'lingan, har bir kundan indir shara qo'yilgan. Mana bugun endi bizning 2 kun Toshkent prezidenti, Toshkent Kurash Federatsiyasi prezidenti maktab bolalar arasında, hamzorlar arasında kurash yarışları var. Bu eng zo'r turnirlarning birisi bo'lib turadi, chunki biz bunda 2 kun bo'yi balalarimizga rohatlanib o'zlarini sinab ko'rishga mumkinlik beramiz. Endi onun shunday zo'r komandalarning hozirlik bilan keluvida ahamiyati zo'r ekanini ko'rsatadi. Bugun 27 maktabdan komanda qo'yilgan. Bu zo'r sostav tanishbek ko'p kurashchilar bergan yerlar. Ular G'aliyev Rabbani, Iskandar Murtazin, Xo'zin Farislar berida qatnashar. Ularni ko'rib, mana bizning yosh kurashchilarimiz o'zini Şan ko'ngildan qatnayman bugungi komandada jenguvchilarni, ayrim o'sha kategoriyada jenguvchilarni Allah berse aşağıdan gelecekler Allah'a tanış danın yaram. Anwar Badan Legislatif, Akut Berusaha, Elevator. Nuh. Berapa? Pikir. İkinci organizasyon Anwar Gadel, birinci organizasyon Ahmetov Rushan. Diğer bölgesi günde Tuşa oğlunda, Gadel bölgesi günde birinci mektepte okuyor. Ahmetov Rushan Yamalı mektebinde bilim alan. Jenguvchilar gramatlar, medallar, Qishqaboydan konvert, hamda chempion qilmoqchi statuetka bilan bo'laklanadi. İstelikle foto. Rahmat. Sen kilogramdan ağır başlarında 3. yıl için Bulakları'ya şapkalar. Ruslan Khanı, Aktanış, Bulat Toktarov, Safer, Xozin Faris, Iskijiyeş. İsrail.
Амир Сираев, Алтанышның бірінші мектебінің 50 килограммда күрәшә. Бүген біз 5 тапкыр күрәште. Шуның 3-сен җиңдем, 2-сен җиңелдем. Мин финалга чыгып 3-нче урында калдым. Тренер, мастер спорта. Шуның белән төрле авылларга тренировать итеп йөрим. Ярыш тренировкаларга мин 7 ел йөрим. 1 ел травмада яттым. Үзем өчен көрәш миңа, үземә бик ошый, мин көрәшне яратам, ташларга җыймайм. Минем исемем Ислам Кадыр. Мин Иске Кырмаш авыл мәктәбенә килдем. 6-нчы класста укыйм. 3-4 ел тирәсендә мин йөрим инде уже. Сираев Райлаби безне дәресләрдән соң шөгыльләндерә. Атнага 5 тапкыр тренировка була. Көрәш минем бер төр спорты. Мин аңа кызыгып йөрим. Уңышлар әйбәт. Финалга чыгып 3-нче урында калдым. Беренче тренерымның Сираев Райлабисы булды. Садиктан бирле 6 яшьтән шөгыльләнә инде. Иске Кырмашта беренче дәресләрне шул Сираев Райлабисы өйрәтә башлады. Аннан инде озактанышка үзебез күчкәч инде Анвар Фирабисы белән шөгыльләнә хәзерге вакытта. Травмалар алганы юк инде. Аллага шөкер, инде. Травма балачага заниматься итсә травма алмый инде. Һәр вакытта да җылынып дип күрсә, көрәшкә травма аларга тиеш түгел инде. Инде көрәшкә теләп йөри инде. Футболга да, футбол белән дә шөгыльләнә. Шуңа чиратлаштырыбрак, атнага 3 көн мәсәлән көрәшкә, 2 көн футболга чыгып, кайтып заниматься итә, теләп йөри бала. Кичкенә шөгыльләнгәч хәзер дальше больше зуррак үрләргә тырыша инде. Укыганда гына әзрәк кенә, булай үзем көрәшмәйдем. Просто инде авылда башка төр спорт белән бик шөгыльләнергә булгач, Райлабисы килеп йөргәч, шуннан кертеп җибәрдем дә мин аны. Үзем физкультура укыттым бит 14 ел. Шуңа шул вакыттан килеп йөргәч, аңа балалар да кирәк шөгыльләнергә. Мен кертеп җибәрдем дә үзе дә кызыксынып китте инде. Шөгыльләнә. Әти яни барыбыр да этәреш ясарга тиеш дип уйлыйсызмы? Этәреш ясарга тиеш инде, чөнки барыбыр да бала үзе генә әле кичкенәдән нинди спортка ничек барырга, ничек шөгыльләнергә аңлап бетерә алмый, шуңа әти яни барыбыр этәреш ясарга тиештер. Соңыннан инде үзенә ошаймы спорт төре юкмы, үз елын үзе сайлый булып тора инде.